Өч сынашмыйша гына Наурыз бикәгә урын бире юк. Müslimdə Navruz зурлап билгеләп үтелде. Күңелле тамашаны район мәдәният йорты оештырды. Шараны район башлыгы Альберт Хужин ачты. Языл һәрвакыт настроениене күтәрә торган әйбер. Ул ниндидер яңалыкка омтылыш. Кыш быел җылы булды, әйме карда бик күп булмады. Кышка рәхмәт әйтеп, язны каршы алырга уйладык. Milli мәдәнияттәр һәм горф-гадәтләр елы кысаларында оештырылган чара җиһанга яз килүен хәбәр итә. Театральләштерелгән тамашада да шул тасвирланды. Яз бәйрәме, өмет бәйрәме. Ул вакытта, менә шушы вакытта безнең бөтен җирдә гөрләүкләр ага, яз сулышы. Бәйрәм уңаеннан ярминкәдә оештырылган иде. Сатуда азык-төлектә көнкүреш кирәк-яраклары кием салымда бар иде. Мөслимлеләрдән тыш Ярчаллы, Сарман, Актаныш районнарыннан, Уфа шәһәреннән килгән эшмәкәрләр продукцияләрен тәкъдим итте. Бәйрәмгә килгән райондашларыбыз оештырылган чарадан канәгать калдылар. Bütün халык бәйрәмгә чыккан. Бәйрәм күңелле, монда ярминкә бөтен әйберне саталар, нәрсә бар, шул кирәк, Аллага шөкер. Халыкның күңеле күтәренке, яз бит, яз бәйрәме. Барыбызга да Аллаһ Таала сәламәтлек, хәерле, бәхетле гомерләр бирсен. Менә Ураза аена туры килүләре Наурыз бәйрәменең Аллаһ Тааланың рәхмәте. Үзәкләштерелгән китапхана хезмәткәрләре балалар белән милли һәм спорт уеннары оештырды. Бәйрәм дәвамында уен-көлке, җыр-биюләр тынып тормады. Найла Салахова, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесе.